жасасын. Зәуке ханым, менә мондай пикетлар белән Казанда шушы 1552 елда вафат булган татар кешеләре өчен һәйкәл куйдырып буламы, ничек уйлыйсыз? Алла бирсә, хәзер яшьләр күтәрелә башлады. Мин уйлаган бездән бер кемдә булыр дип өметләнеп калабыз инде, Алла бирсә, булыр дип ышанабыз, ышанып калабыз. Күп кеше бит менә укый да, яшьләр менә киләләр дә, "Эй, апа, дөрес эшлисез бик, без моны белмәгән идек, сез әле ярый әле итәсез, аңлатасыз" дип әйтәләр. Бик менә Наилгә без азатлык яшәгән җитәкчесенә Наилгә бик рәхмәт әйтеп китәләр күп кешеләр. Күпләре шул. Өметле дип әйтәбез инде, без өмет белән ышанабыз инде яшәсен. Бездә чыкмаган инде, мин уйлыйм, бүдән кем чыга инде уйлыйбыз инде. Соңгы яшьләр безнең күреп тарихны шулай чыгарлар дип уйлыйм соңгы. Айымна ул митингка пикет кандай сәсен чыктыгыз бүген? Татарлары жокларга, татар булып калырга, татарларның үзенең сүзе булса, чтоб үз сүзле фикерне әйтә алсыннар. Татарларга авырмы хәзер Казанда? Хәзер авыр. Кайсы яктан? Төрле якта, дин жагыннан да, үзең саклап калу жагыннан, тил жагыннан да авыр. Менә мондагы язулар белән килешәсезме сез? Килешә, риза. Риза ул сүзләр белән. Үзенең хөкүмәте булса татарның. Элек булган 100 ел җыртыган хөкүмәте булсын аның. Чтоб. Менә шуның өчен нәрсә генә. Телне сакларга бирсеннәр, чтоб татар телен. Татар сакланып калсын. Уйларга тиешме шаһитлар өчен һәйкәл? Әлбәттә кирәк. Һәм ул күптән инде куелырга тиеш иде. Хәзер генә шундый чыккан икән. Димәк, без чыгарга тиешбез, барыбыз да җыелышып, ул һәйкәлне куйдырырга кирәк, һичшиксез.